Эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Эльмира Шәрифуллина. Исәнмесез? Бүген безнең чыгарылышта районда төзүчеләрне тантаналы рәвештә хөрмәтләделәр. Тиздән район үзәк сырхауханәсендә компьютерлы томография урнаштырылачак. Төзүче һөнәре гасырлар дәвамында иң игелекле һөнәр булып кала бирә. Шушы көннәрдә узган чарада да төзүчеләрне олылап хөрмәтләделәр. Тантанада район башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадеев катнашында төзүчеләрне һөнәри бәйрәмнәре белән котлау булды. Шәһәрнең Ишкәев исемендәге ял паркында үз эшләренең чын осталары булган, һәр эшне дә җиренә җиткереп башкаручы, бер фикердә булган көчле команда җыйналды. Шәһәрнең бүгенгесен һәм матур киләчәген төзүче алтын куллы хезмәт батырларын район башлыгы Марсель Шайдуллин бәйрәм белән тәбрикләп, башкарган хезмәтләре өчен зур рәхмәт сүзләрен җиткерде. Гаилә иминлеген, эшләрендә тагын да югары үрләр яулауларын теләде. Алга таба хезмәт алдынгылары юбиляр төзүчеләргә район җитәкчесе дипломнар, медаль һәм истәлек бүләкләр тапшырды. Бик матур бәйрәм оештырганнар, безне чакырганнар, ветераннарны без бик шат, риза булганга. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын, бар кешегә дә, бигрәк тә төзүчеләргә яңадан да эшләр булып торсын. Шул теләк инде. Район халкы йөреп эшли торган оешмалар, ял парклары, скверлар, яңадан-яңа социаль объектлар, булар барысы да төзүчеләрнең фидакар хезмәт нәтиҗәсе. Бүгенге көндә мондый изге эшне район күләмендә 20дән артык оешма башкара. Мы делаем такие объекты, как реконструкцию улицы Сиембеке, парк Тарсус, капитальный ремонт многоквартирных домов, детских садов, капитальный ремонт школ. В такой знаменательный день хочу поздравить своих коллег с праздником, пожелать самое главное здоровья и терпения. В общем, кто если не мы, будет строить. С праздником всех! Бәйрәм кунаклары төрле уеннарда катнашып, мәдәният йорты артистлары башкаруындагы күңелле җыр-моңнарны тыңлап, рәхәтләнеп ял иттеләр. Район үзәк сырхауханәсендә компьютерлы томография булдыру эше ничек бара? Бу мәсьәлә кайчан хәл ителер дә, кайчан халыкны кабул итү башланыр? Менә шушы сорауларга җавап алдагы сюжетта. Әлеге сорауга район башлыгы Марсель Шайдуллин ремонт эшләрен карап, инвестор белән җитди сөйләшкәннән соң аңлатма бирде. Это у нас вот помещение для компьютерного томографа. Здесь у нас идут подготовительные работы, ремонтные работы, подготовка помещения. Здесь еще работы много. Здесь вот наш инвестор, который будет устанавливать компьютерный томограф. Мы уже сейчас с министерством до конца договорились насчет аренды помещения. И с Минземом тоже уже сейчас договора уже на следующей неделе будут. Поэтому здесь уже оборудование закупил инвестор уже в январе месяце. Но из-за того, что документации, вот эти все согласования, к сожалению, затянулись. Но сейчас уже есть конкретное решение, есть договоренности и с министром здравоохранения, и с инвестором. Мы уже сейчас выходим на финишную прямую. Сейчас вот в августе, в сентябре мы уже должны завершить полностью ремонтные, строительные работы, подготовку помещения. Ну и в сентябре, в конце сентября мы начнем уже устанавливать компьютерный томограф. Сделали уже заявку на поставщика оборудования, на монтаж, чтобы квалифицированный персонал поставщика оборудования произвел его качественную настройку, отладку, чтобы первые пациенты Азнакаевской районной больницы и района Азнакаева могли проходить исследования в октябре текущего года. Чыннан да, компьютер томографының үзебездә булуына ихтыяҗ зур. Бу бигрәк тә пандемия вакытында үзен нык сиздерде. Инвесторның вәгъдәсенә карасак, бу эш тәмамлану алдында. Һәм ул озак көттермичә кабул итүләр дә башланыр. Узган шимбәдә исеме тарих битләрендә калган Зирекле Елга авылы үзенең 100 еллык бәйрәмен билгеләп үтте. Бу хакта алдагы сюжетыбыз.
Тарихка күз салсак, Зирекле елга авылына 1921 елда нигез салына. Биредә 35 йорт була. Сугыштан соң 1950 елларда авыл янында нефть скважиналары калкып чыга. Биредә яшәүчеләр әкренләп төрле якларга күчеп китәләр. Шулай итеп Зирекле елга югалган авыллар исемлегенә кертелә. Районда авылларның тарихын өйрәнүгә аерым игътибар бирелә. Бүгенге көндә Зирекле елга авылы турында китап дөнья күрде. Чыгышы белән шушы авылдан булган икътисад фәннәре докторы Индус Шамматов бүгенге көндә мәркәзебез Казанда яши. Авылны зурлап, юбилей уңаеннан стелла ачуда да булышты ул. Без үзебезнең монда торган әбиләребезне, бабаларыбызны, әтиләребезне, әниләребезне, апаларыбызны, авылдашларны бер күрү үзе бик зур бәхет. Без аларны һәрвакыт истә табыз. Безнең аркылы ул безнең балаларыбыз да, хәзер минем үземнең балаларым да бар, бунукларым да бар. Алар да монда булдылар, күреп киттеләр. Хәзер беләләр бабаларның кайда туып үскәнен. Шушы авылда туган, әти-әниләре биредә яшәгән, әби-бабалары монда җирләнгән Зирекле елгалылар бердән булып җыйналып шушы матур бәйрәмне оештырганнар. Үз көчләре белән авылның 100 еллыгына истәлек ташы да ачтылар алар. Район башлыгы Марсель Шайдуллин бәйрәм кунакларын сәламләп, мондый чараларның бигрәк тә авылларга яңадан җан өреп яшәеш бирүчеләргә рәхмәт сүзләре җиткерде. Шушы авылдан гомер иткән Касыйм Әхмәтшиннарның гаиләсе, аның 4 кызы бүгенге бәйрәмгә ныклы әзерлек белән килгәннәр. Касыйм кызлары дигән күргәзмә ясаганнар. Шушында ук Искәндәр умарталыгы да гөрләде. Балы, нигъмәте, урман сыйлары, имән себеркеләре белән агачтан уеп эшләнгән әйберләр дә шактый иде. Күпме талант иясе җыелганын шушы күргәзмәләрдән күреп була. Бәйрәмнең тагын бер истәлекле күңелле мизгеле авылга атап махсус яздырылган җыр булгандыр. Аны Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Миргаяз Шәрәфиев башкарды. Бүтән Россия күләмендә уза торган физкультурачылар көне Азнакайда спортчыларның үзенә җыеп гөрләп узды. Спорт бәйрәме шәһәребезнең юбилейный стадионында башланды. Азнакай республикада инде менә 3 ел рәттән иң яхшы спорт шәһәре булып тора. Бүгенге чарада спорт үсешенә зур өлеш кертеп, уңыш һәм казанышларга ирешүчеләрне тәбрикләүдән башланды. Район башлыгы Марсель Шайдуллин спорт комитеты белән берлектә рәхмәт хатлары, бүләкләр тапшырды. Бу көнне спортчылар футбол, гер күтәрү, ату, йөзү, пляж волейболы ярышларында катнаштылар. Шулай ук ГТО нормативларында тапшырып, үзләрен сынадылар. Һәр төрнең үз җиңүчесе булып, соңыннан аларга мактау кәгазьләре тапшырылды. Әйтергә кирәк, һәр үткәрелгән ярыш, һәрбер спорт чарасы ул сәламәтлеккә тагын бер адым. Тапшыруыбыз ахырында игътибарыгызга бер белдерү җиткерәбез. 2021 елның 21 августында көндезге сәгать 11-дә Пару спорт туризм базасында эшләүче яшьләр арасында Чатыр Батыр 2021 республика фестивале узачак. Программада татар эстрадасы йолдызлары Салават Миннеханов һәм Гүзәлим Ләйнә чыгышлары бар. Төрле районнардан килгән командалар 10 станциядә төрле юнәлешләр буенча ярышачаклар. Тамашачыларга үз визитларын күрсәтәчәкләр. Бүләкләүдән соң командалар масса күләм фото һәм теләкләр өчен Чатыр тауына кадәр барачаклар. Барлык тамашачыларны төшке ашка иң тәмле пылау көтә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Бүгенгә тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Добрый день, уважаемые ознакаевцы. Очередной информационный ролик по эпидемиологической ситуации в нашем районе. На сегодняшний день болеющих новой коронавирусной инфекцией, к сожалению, стало больше. В сравнении с маем, июнем месяцем этого года. В июле мы были вынуждены развернуть дополнительно 15 коек в красной зоне. Итого у нас на сегодняшний день функционирует 45 коек временного инфекционного госпиталя. Койки заняты на 100%. И, к сожалению, в этом и в прошлом месяце к нам уже поступают пациенты с поражением легких 50 и более процентов, нежели это было в предыдущие периоды пиков заболеваемости. То есть инфекция мутирует и сложнее поддается лечению наших пациентов. Официально количество болеющих амбулаторно, то есть на дому, возросли до 154 человек. На самом деле эта цифра намного больше,
Просто не все обращаются в больницу за отсутствием необходимости, ввиду легкого или бессимптомного течения заболевания. А все обратившиеся в поликлинику получают льготные лекарственные препараты за счет федеральных средств, доставка которых осуществляется силами волонтеров. Здесь я хочу обратить ваше внимание на то, что при любых клинических проявлениях, свидетельствующих наличие воспалительного процесса в вашем организме, особенно при наличии высокой температуры, необходимо воздержаться от походов на работу, в магазины, в аптеку и так далее. Почему-то на этот нюанс сейчас перестали обращать внимание, ведь больные люди представляют угрозу здоровому обществу в качестве так называемого источника инфекции, тем самым вызывает еще больше ее распространение. Многие болеющие переносят новую коронавирусную инфекцию в легкой форме или бессимптомно, но все равно являются переносчиками этой болезни. Поэтому при любых проявлениях данного заболевания оставайтесь, пожалуйста, дома до полного выздоровления. Максимально ограничьте контакты с окружающими людьми. При вынужденных контактах соблюдайте все меры предосторожности. Что касается вакцинации нашего населения против новой коронавирусной инфекции, на сегодняшний день в нашем районе вакцинировано чуть меньше 19 тысяч человек. В плане у нас пока вакцинировать 28 тысяч человек, то есть остается привить 9 тысяч человек. Благо активность нашего населения высокая, поэтому эту работу мы будем совместными усилиями продолжать и дальше. Хочу отметить на низкую приверженность к вакцинации против новой коронавирусной инфекции наших уважаемых пенсионеров и ветеранов. В основном среди привитых это лица трудоспособного возраста. К сожалению, тяжело болеют новой коронавирусной инфекцией именно наши уважаемые пенсионеры и наши дорогие ветераны, которые, к сожалению, не все выздоравливают. Многие выздоровевшие, если их так можно назвать, уже имеют определенные постковидные осложнения, которые сильно меняют качество жизни в дальнейшем. Выход в данном случае только один – это создание специфической защиты нашего организма, то есть вакцинация. Других вариантов нет. На этом у меня все. Спасибо за внимание. Берегите себя и своих близких. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بالإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد برشا علمنا تنبرتوغان خرضين بزدرنا تربية لغان نعمت لندرغان رب بصاق سبحانه وتعالى حمدثنا مقطوار بصق صائدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خدمة الجماعات الله تعالى شوشا جمعة كنا ربزنا مبارك طلب بكنا نبدأ طلغان عمل غيبادة لربزنا قبولان قصائدة شوية غيب خطاكم شريك لربزنا ونخلا ربزنا يعمل قصائدة Uluğ nahlar turunda söyleşeydik sizin bilen tıl nahları turunda, gıybet turunda, yola yol turunda, aldal turunda, qalğan nahlar turunda bugün indi şulay yok. Uluğ nahlardan birisi turunda söyleşip getiribiz. Ol indi günah kübretne şuşa kalbimiz hastalıklarından birisi, kalbimizin günahlarından birisi. Ol ümitsizlik yani Allah'ın rahmetinden, Allah'ın mağfiretinden ümidini üzüp. İndi kişiler şuşa ulu günahlarını kıla nerseke şuşa Allah Teala meni gafur etmez, Allah Teala meni indi tevbamni kabul etmez deyip ümitlerim üzeler. Ol indi galimler aytalar ulu günahlardan şüplana. Çünkü indi nerseke Allah Teala onun özünün tilaginden turar. Allah Teala tilese gafur ete, tilemese indi gafur etmey kişini. Şunun için indi ümitini bir kaşanda zürbe yaramay. Hem de indi mene zirega etmeyenler bir ümitsiz şeytan şundan da
Аллаһ Тәала шайтанга әйткән, син мәңгелек җәһәннәмдә булырсың. Ә кеше бу дөньяда яши икән, нинди генә олы гөнаһкар булмасын, нинди генә начар кеше булмасын, үлгәнче кадәр аның өмете бар. Кәфир булса да, имансыз булса да, гөнаһкар булса да, аның өмете бар. Ул әле бәлкем үлгәнче кадәр тәүбәсен кылыр, иманга килер, һәм дә инде Аллаһның җәннәтенә ирешер. Шуның өчен инде өметсез шайтан, инде кешеләр, бу дөньяда яшәгән кешеләр, әле үлгәнче кадәр аларның өметләре бар. Ни өчен Аллаһ Тәала шушы өметсезлекне олы гөнаһларга кертте? Чөнки өметсезлек ул имансызларның сыйфаты, кәфир кешенең сыйфаты. Аллаһ Тәала әйтә: «Иннаху ла яйасу мин раухиллаһ илля ал-каумул кафирун». Аллаһ Тәала әйтә, Аллаһның рәхмәтеннән имансыз кешеләр генә өметен үзә дигән. Аллаһның рәхмәтеннән, Аллаһның мәгъфирәтеннән имансыз кешеләр, иманлары булмаган кешеләр генә өметен үзер дигән. Аллаһ Тәала. Шуның өчен инде менә өметсезлек, кемнең иманы юк, яисә кемнең иманы бик зәгыйф, ул инде аларны төрле начар нәрсәләргә илтә. Теге депрессияларга, суицидка, үз-үзенә кул салуга, анарсын инде төрле психик ширләргә илтә кешене. Ни өчен? Чөнки менә кеше Аллаһның мәгъфирәтеннән, Аллаһның рәхмәтеннән өметін үзә икән, ул инде нәрсәгә? Бәхетсезлеккә китерә кешене. Һәм дә инде менә бер көнне Пәйгамбәребез зиярат кырында үткәндә күргән инде хатын-кыз инде баласы үлгән манда, аны үлгән манда кайгырып, җылап утыра иде. Бик нык кайгырып, үзенең инде чәчләрен йолкый, шушы кайгырып утыра иде, җылап утыра иде. Һәм дә Пәйгамбәребез әйтте, ул кадәр кайгырма, ул кадәр шушы кайгырны күрсәтмә. Һәм инде хатын-кыз инде аңарга карамыйча, син минем кайгырымны беләсеңме, ул кадәр сүзләр әйтергә дип, инде бурып җибәрде Пәйгамбәрне. Пәйгамбәр булганын белмәгән иде хатын. Һәм аннарсын бу хатынга әйттеләр, нигә андый сүз әйттең, ул бит Пәйгамбәр иде. Һәм бу хатын инде үкенеп, Пәйгамбәр янына барды, һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Инна сабру инда садматил ула". Сабырлык кылырга кирәк, шушы кайгы хәсрәтнең иң начар чагында. Иң начар чагында, иң кайгылы вакытта, иң кайгылы мизгелдә күрсәтергә кирәк сабырлыкны дип Пәйгамбәребез. Шуның өчен инде мусульман кеше ул кадәр кайгырмый. Мусульман кеше ул кадәр хәсрәткә төшми. Һәм инде Аллаһның өмет, шушы рәхмәтеннән, мәгъфирәтеннән өметін үзми. Шулай инде ни өчен улы гөнаһларга керә безнең өметсезлек? Чөнки шайтан иң олы коралларыннан берсе шушы өметсезлекне куллана. Шайтанның иң олы коралларыннан берсе. Менә арабызда булган җомгаларга йөргән, 5 вакыт намазга йөргән кардәшләр бар иде элек. Алар инде хәзер мәчеткә йөрмиләр. Арабызда менә күрмәсәгез, әйбит. Кайберләрне инде беләбез, мәчеткә йөрми, намазларын укымый, уразасын тотмый, диннән инде ерагайган. Элек 5 вакыт намаз кыла иде, җомгага йөри иде. Инде нәрсәгә булды дип әйтсәм, кайбере хәмергә баткан, кайбере ниндидер җинаят эшләп, мин инде Аллаһтан уялам. Яисә ул гөнаһларны Аллаһ Тәала гафу итмәс. Ул гөнаһлар белән инде мәчеткә йөрергә дөрес булмый дип, шайтанның васвасына бирешеп, шушы шайтанның инде васвасына бирешеп инде мәчеткә йөрмәскә булган. Шуның өчен инде шайтан шушы өметсезлекне куллана. Нинди генә гөнаһ булмасын, нинди генә кабахат эшләмә, ул инде нәрсәгә? Шушы гөнаһлар безне мәчеттән, безне намаздан үзмәскә тиеш. Һәм дә инде ни өчен өметсезлек ул олы гөнаһ? Чөнки инде өметсезлек ул олы наданлык һәм Аллаһны ялганчы дип игълан итү. Ялганчы дип игълан итү. Аллаһ Тәала сезне гафу итәмен ди. Өметсез кеше юк, мин Аллаһ Тәала гафу итмәс ди. Аллаһны ялганчы дип игълан итә. Аллаһ Тәала әйтә Кудси хәдистә: "Әгәр дә сезнең гөнаһларыгыз җирләрне тутырса ди, күкләргә кадәр ирешсә ди, кеше гөнаһлар эшли, менә шушы җирләрне тутыра, күкләргә кадәр ирешә". Аллаһ Тәала әйтә: "Әгәр дә сез тәүбә кылсагыз, ул гөнаһларыгызны ябылкармын. Тәүбә кылсагыз, һәм ширк катмасагыз миңа, тиңдәш кылмасагыз, бөтенесен гафу итәрмен" ди. Үлгән чагыгызда ширексез тәүбәгез белән миңа кайтсагыз, бөтенесен гафу итәрмен дип атыр, вәгъдә итә. Өметсез кеше аны ялганчы ди. Юк, Аллаһ Тәала мине гафу итмәс ди. Олы наданлык.
Менә Аллаһ Тәала шулай әйтә: "Ва ман якнут мин рахмати раббихи илля даллун." Адашкан кешеләр, даллун, надан адашкан кешеләр генә Аллаһның рәхмәтеннән өметін үзер дигән. Һәм дә инде бер кешеләр гөнаһсыз түгел, без аны беләбез. Һәм дә инде гөнаһлы булу, гөнаһкар булуның да хикмәте бар. Кеше әгәр дә гөнаһсыз булса иде, гөнаһлар кылмаса иде, бәлки инде нәрсәгә тәкаббүрлеккә ирешергә мөмкин иде. Ләкин инде Аллаһ Тәала безгә шушы гөнаһларга шундый вакыт безне гөнаһлар эшләргә безгә илһам итә. Ни өчен? Чөнки инде кеше үз заифлыгын белергә тиеш. Менә шушы гөнаһларны эшли кеше үз заифлыгын белеп, истигъфар кылып, зикр итеп Аллаһка кайтырга тиеш. Инде мин изге бәндә, мин гөнаһсыз бәндә дип белмәскә тиеш. Һәр вакыт кеше белергә тиеш ул гөнаһлы. Гөнаһ кылса да, тәүбәсен кылса да, ул гөнаһ өчен яларга тиеш Аллаһ Тәаладан. Менә Аллаһ Тәала зирәгә генә безгә менә шушы истигъфар төрләрен кылмады бит. Пәйгамбәребез дә күпме төрле безгә истигъфар күрсәткән. Менә әгәр дә уйлап карасак, Кур'ан-ы Кәримдә дә сүзләр бар бит. Рабби инни заламту нафси фагфирли. Аллаһ, я Раббым, мин үземә зулым кылдым, мине гафу эйлә. Рабби гфирли замби куллаху диққаху ва җиллаху. Пәйгамбәрнең хадисенә килгән. Рабби гфирли замби куллаху. Я Раббым, минем кичкенә гөнаһларымны да, олы гөнаһларымны да, яшерен, ачык гөнаһларымны да гафу ит дигән матур шушы сүзләр бар. Аннарысын инде шулай Пәйгамбәребез әйткән: "Аллаһумма иннака афуун, тухиббул афва фаъфу анни." Эй Раббым, син гафу итүче, гафу итүне сөясең, мине гафу эйлә. Күп төрләр шушы истигъфарлар китерделәр. Аларны акыллы кеше кулланырга тиеш. Акыллы кеше үз заифлыгын белеп, шушы гөнаһларын белеп, инде шушы тәүбәгә килеп истигъфар төрләрен күбрәк укырга тиеш. Һәм Суфян ас-Саури сүзләр белән бетерик. Суфян ас-Саури галимнәре әйткән: кеше нинди генә гөнаһ кылмасын, Аллаһның рәхмәтеннән өметін үзмәскә тиеш, һәм инде дугасын һәр вакыт кылырга тиеш. Әгәр дә кеше нинди генә гөнаһ кылмаса да, нинди генә кабахат эш кылмаса да, ул гөнаһы Аллаһның дугасыннан аны үзмәскә тиеш ди. Чөнки иң начар мәхлук да Аллаһка дуга кылган, ул Аллаһ Тәала аның дугасын кабул иткән. Иң начар мәхлук шайтан, иблис. Аллаһ Тәала ләгънәт кылган. Сине мәңгелек ләгънәткә ирештерермен, мәңгелек газапка ирештерермен дигән. Ул вакытта иблис Аллаһ Тәалага ялварып әйткән: "Миңа кыямәт көненә кадәр вакыт бир" дигән. "Анзирни иля яуми юб'асун." Кыямәт көненә кадәр миңа вакыт бир дигән. Һәм Аллаһ Тәала әйткән: "Сиңа ул вакыт бирелә." Дуга кылган, Аллаһ Тәала аның дугасын кабул иткән. Иң начар мәхлук. Шуның өчен инде без инде хусусан мусламаннар Аллаһның мәгъфирәтенә өметләнергә тиешбез. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك واستمع الدعاء. Эфирда сезнең белән безне күрештүрүче бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Туган көннәрнең, гомер бәйрәмнәренең бизәге булган котлау хатларын сезнең тарафларга җиткерәбез. Үзебез әти-әни булгач, баланың нинди газиз, кадерле булуын аңладык. Чыннан да, бала гомернең һәр мизгелен сөенеч, шатлык белән тутыручы икән. Уйласаң, без һәммәбез дә бала бит. Безнең дә әниебез бар. Иң якын, иң хөрмәтле кешебез әниебез бар. Безнең әни Тымытыга авылында яшәүче Шәйдуллина Дәүҗия Гариф кызы. Ул безнең өчен бердән-бер иң кадерле олы зат. Ул әтиебез белән безне үстергән, аякка бастырган, борчылган, күпме куанычлар, бәхетләр кичергән кеше. Ул һәр көнне күңел җылылыгын бирүче, киләчәккә өмет, ныклык, таяныч булучы зат. Ул бар туганнарны, балаларны, кияү килен оныкларны бер түгәрәк табын артына җыючы да.
Ул гомер уртасына якынлашучы гап-гади хатын-кыз. Кадерлебез, сине шушы бәйрәмең белән ихлас күңелдән тәбриклибез. Теләкләрнең бары изгесен, бары яктысын чын күңелдән сиңа юллыйбыз. Һәр вакытта булдың инең яме, һәр чакта син безгә бик терәк. Озак яшә, һәр чак сәламәт бул, син бит әни безгә бик кирәк. Рәхмәт әни, безгә гомер бирдең, төн йокламый карап үстердең, йөрәк җылын кушып барыбызга, яшәр өчен ныклык, көч бирдең. Туган көнең котлы булсын әни, юбилеең узсын күңелле, балаларың бүген сине котлый, шушы инде бәхет түгелме? Безнең өчен күпме тырыштың син, уйладың син гомер юлыңда. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә, чәчләреңә әни, шаллар унса да. Син бит безнең йөрәк түрендә, озак яшә, кадерлебез, авырмыйча, син дөньяда әни, безгә бер генә. Сәламәтлек ташламасын сине, һәр бер көнең үтсен шатлыкта, яшәү яме, дөнья иминлеге юлдаш булсын синең тормышта. Саф теләкләр ургый күңелләрдә, сине котлап туган көнеңдә, шатлык булсын һәр чак юлдашың, сүнми янсын бәхет кояшың. Котлы булсын туган көнең, ак бәхетләр торсын юлыңда, хыялларың синең чынга ашсын, кайгы, хәсрәт читләп үтсен, шуны телибез без туган көнеңдә. Кадерле әниебез, бүген барыбыз өчен дә якты зур бәйрәм. Җир йөзендә әнидән дә якын, әнидән дә рәхимле, мәхәббәтле, әнидән дә улы җан юктыр ул дөньяда. Аллаһның мең рәхмәте яусын сиңа. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булуын телибез. Җирдә булган бүтән шатлыгыңны, хисләреңнең иң улысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың, һәм бүген дә моны аклыйсың. Йөрәкләрдән чыккан назлы сүзләр, күңелләрдә булган саф хисләр, озын гомер, шатлык, ак бәхетләр безнең сиңа бүген әйтер теләкләр. Кем ул дисәң җаны өзгәләнеп, безнең хакта бик еш уйлана. Балалар дип үрсәләнеп торган, кайгыртучы кеше ул ана. Ә без сиңа озак еллар әни диеп сөеп дәшик. Балаларың, ныкларың белән бергә гөрләп яшик. Иң изге теләкләр белән балаларың, оныкларың һәм оныкчыкларың тәбрикләде. Күкрәгенә кысып мине, әни йоклата. Ачып карыйм күзләремне, яшьтәгәр йөзләреннән ниләр йыгата. Балачам кичтән иде, ләкин күптән иртән инде. Йокылардан әни түгел, сәгать уята. Җитдиләнә баруын, балачакны санулары. Сине генә түгел хәзер мине елата. Үзең
балашакны санууларым сени генә түгел хәзер мине елата. Йөрәгемне Әни түгел сәт уята. Жылы тауыш салмы балам сені генә түгел әни мине елата. Сені генә түгел әни мине елата. Сені генә түгел әни мине елата. Алга таба зәңгәр экраннар каршына котлау тыңларга Хәлимова Галия Хәйбри кызын дәшәбез. Бүген безнең иң кадерле кешебез, газиз әниебез, әбиебез Хәлимова Галия Хәйбри кызының туган көне 80 яшьлек матур юбилее. 1941 елда 20 августта дөньяга килгән. Табигатьнең иң матур чорында, җиләк җимеш пешкәндә бик матур авылда, Азнакай районы Йылдызда туган ул. Әниебезнең яшьлеге Азнакайда үтә. Тормышка чыга, 3 бала тәрбияли. Тормыш бер кешегә дә җиңел генә бирелми. Әниебез гомер юлында бик күп авырлыклар кичерә. Әтиебез белән тигез генә гомер итеп, 2 кыз, 1 малай үстереп, аларны олы тормыш юлына чыгаралар. Матур гына яшәгәндә әтиебез фаҗигага очрап, безнең арадан мәңгелеккә китеп бара. Әниебез нык була, безнең өчен ул әти дә була. Акыллы, туры сүзле, безнең өчен үрнәк булып торды. Озак еллар буе лаеклы ялга чыкканчы, хезмәттә, төзелеш эшендә штукатур, маляр булып эшләде ул. 35 ел буе хезмәт итте. Эшен бик яратып башкара, алтын куллы диләр аның турында. Әниебез балаларын, туганнарын, күршеләрен чын күңелдән юбилее белән котлыйлар аны. Иң изге теләкләребезне җиткереп, сиңа корыштайныклы сәламәтлек, бәхет, шатлыкка тулган озын гомер, уңышлар телибез. Балаларның, оныкларның, онык-чыкларның изгелеген күреп, тыныч картлыкта яшәргә язсын сиңа. Син безгә бик кирәк әле, әни. Көчле рух, сүнмәс яшәү дәрте бирелгәндер сиңа тумыштан. Үр артыннан яңа үрләр яулау, яшисең син туймый тормыштан. Сиңа карап сыкланабыз, һәр чак күңелләрдә туа горурлык. Рәхмәт сиңа, әле ярый син бар, безгә үрнәк булып торырлык. Күңелкәең синең назга тула, барыбызга тигез бүләсең. Безнең өчен яшәү сиңа Ходай насыйп иткән бүләк күрәсең. Гомерләрең озын булсын синең, бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә, безнең өчен җирдә син иң изге һәм иң кадерле. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә, изгелегең кайтсын үзеңә. Насыйп булсын 100-гә кадәр яшәргә, оныкларның бәхетен күрергә. Иң изге теләкләр белән балалары Рәмзия, Зөлфия, Рамил һәм оныклары тәбрикләде дигән әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Галия апа, шушы матур юбилейларыгыз белән котлап, без дә кушылабыз. Алда яңгыраячак матур җыр сезгә туган көн бүләге булып барып ирешсен иде.
Yaşay alsan idi ömür boyu Can suyganın bilen sürleşip Yaşa matur, yaşa şunday matur Yakınlarga söyleşip Yaşa matur, yaşa şunday matur Yakınlarga söyleşip Gönür yolun jırlap öten idi Uzamasın tik yokka kümleşip Yaşa matur, yaşa şunday matur Dostlarına mağnar öleşip Yaşay alsan idi tırmışında Yalgan yalgışlarga bulmay Bäxit birip hem bäxitli bulup Ötkenlerini birde sağınmay Hürmetli тамашачыларыбыз, инде тапшыруыбыз бүгенге ахырына якынлашты. Алда һәр вакыт елмаеп яшәгез. Елмаю өчен сәбәпләр һәр вакыт булып торсын. Без сезнең белән саулашабыз. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шихудинова 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, в доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор» от и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина 27, телефон 9 56 42.
Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаева. Отправление из Азнакаева в 6, в 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНФЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.